өчен иң мөһим сүз әни, әти, ләкин алар белән янәшә укытучы да өстәлә. Чынлап та укытучы зур тормыш юлына бастыручы, бөек акыл ияләре дә, зур ачышлары белән танылган галимнәр дә, әдәбият, сәнгать әһелләре дә, ил башлыклары да ирешкән уңышлары өчен беренчедән укытучыларына бурычлы. Укытучы бөтен гомерен яшь буынга белем һәм тәрбия бирүгә багышлый. Ул балалары күңелдә игелекле, кешелекле, якты күңелле остаз булып кала. Ә иң мөһиме, бу һөнәр элек-электән мактаулы булып санала. Укытучы хезмәте авыр, яклы. Шулай ук вакытта бик кызыклы. Менә бүген бәйрәм көнендә укучылар, кадерле укытучыларыбызга һәм ветераннарыбыз өчен матур кызыклы концерт оештырдылар. Концертта бөтен сыйныфлар катнашты дип әйтеп була. Һәр бүгенге артист чыгышы бик үзенчәлекле. Шигырьләр сөйләүчеләре дә искиткеч, биючеләр белән җырлаучылар да артта калмыйлар. Номерлар ахырында көчле алкышлар һәм сүз яшьләре. Укучылардан соң кайбер укытучылар хезмәттәшләре өчен әзерләнгән бүләкләрне күрсәтеп алдылар. Алар арасында химия, физкультура һәм башлангыч сыйныфлар укытучылары булды. Тамашадан соң директор бурычын үтәүче хөрмәтле Эльмира Гайсовна чыгыш ясады. Иң элек балаларга концерт өчен бик зур рәхмәт әйтте. Аннары укытучыларга багышлаган җылы сүзләр белән мактап алды. Оештырылган тамашаның төп кунаклары арасында мәктәп ветераннары булды. 1970 елларда алар мәктәп салу өчен бик күп көч куйганнар. Шуңа күрә без бүген зур, матур һәм иркә бинада белем алабыз. Хөрмәтле укытучыларыбыз һәм ветераннарыбыз, сезгә эшегездә уңышлар, һәрвакыт юлдаш булсын. Бүген галим дә, ташчы да, иген игүче дә әлеге исем алдында баш ием. Тагын бер мәртәбә бәйрәм белән сезне. Укытучым, мәктәп, бу ике сүз күңелемдә яшый янәшә. Мәктәбем дип әйткән чакта күңел, укытучым дип йөрәк эндәшә. Укытучы язгы кояш кебек, күңелемне назлап җылыта. Авыр чакта ярдәм кулы суза, сабыр сүзе белән юата. Рәхмәт сезгә, рәхмәт чын күңелдән, безне балагыздай күргән өчен, безне хисләр белән янып яшәп, күңелләргә шатлык биргән өчен. Сафиуллина Розалия, Расим Закиров, Рамил Загидуллин. 34-нче Казан медиа школ өчен бәйрәм чыгарышы.